Dostlar bizde konakta Tatar dünyasına bilgili şahıs Necip Bedrettin Uze kildi. Uze indi köpten kütte köp meseleler alıp barıp bu koronavirüsü müşahit etti. Tegese mısı degenday. Bana Necip niçin bu sileşu indi köptenden çünkü benim de pensiya yaşına gittim. Ele birinci pensiyeni almadım. Bana bugün ertege indi pensiya kilerge tiyiş. Şol oңайдан senin mine деген pensiya turunda takmaklar, jırlar bu, kupletlar mı indi ol, neşe kitap atarga da bilmem ana. Indi bütün şulay ol taraldı bit, internet aşağı taraldı. Lakin sende anın яңартылган variantı vardı bir şittim. Яңартылганы юк, менә хәзер язабыз. Яңартылган. Монсы өр яңасы була. Өр яңасы. Мен үз чиратымда бардык кырдашларга, пенсионерларга сәламәтлек телим. Бар дөньясына үч итеп узак яшагыз. Bu kupletlar, pensioner kupletlары sizге сәлам булып яңгырасын. Мин пенсионер, күңелем төшсә бер уйнап, җырлап алам. Алайда күтәрелмәсә, дуслар янына барам. Күп яшәдем, күпне күрдем, күп беләм, күпне аңлыйм. Тик картларны рәнҗетүне берничек аңлый алмыйм. Ой бля, сезме юкмы? Ой бля, сезме юкмы? Өлкәннәрне рәнҗетүне берничек аңлый алмыйм. Пенсияга чыгу яшен хөкүмәт белеп куя. 55-60та чыгып, үлмисез ди ни хәлләрегез бар дип та сорамыйлар бит алар. 65-кә кадәр эшләп, белмим кем генә җитәр. Кризис, коронавируста күпләрне алып китәр. Ой бля, сезме юкмы? Ой бля, сезме юкмы? Кризис, коронавируста үләргә ярдәм итәр. Яшәдек Совет илендә, хезмәттән ләззәт алдык. Җырлап биеп күңел ачтык, канәгать иде халык. Нәфрәт белән карасак та чит илнең байларына. Коммунизм төзеп бирдек бабай малайларына. Ой бля, сезме юкмы? Ой бля, сезме юкмы? Коммунизм төзеп бирдек бабай малайларына. Гомер үткән, картлык җиткән, сизмичә дә калганбыз. Мактау кәгазьләре белән бик күп ширләр алганбыз. Коммунизм төзүчеләр, хыялый комсомоллар, кайберләре исән әле, кемнәр соң бүреген алар. Гипертониклар, диабетлар, кем аксак, кем бөккөрі, куштан партком мулла булган, вәт анасын үккөрі, күрәшіне инсульт бәргән, сәбәбен аңламыйбыз, геморройны, простатитны ширгә дә санамыйбыз, кемдә язва, кемдә бронхит, күбебездә маразм. Кемдә цистит, кем импотент, бар да бар, юк оргазм. Ой бля, сезме юкмы? Ой бля, сезме юкмы? Ой бля, сезме юкмы? Ой бля, сезме юкмы? Білеміз брат. Біләсезме? Рахмет. Шундый куплетлар. Әле шушы темага тагын бер куплетлар бар. Шушы пенсия темасына. Бұлар қочан yazıldı инде? Гомумән Анда yazıla торалар. языла тора, менә анда бар ул кайчан язылган. 20 елда. 20 елда язылган инде ул. Пенсияне кіру белән әйме? Тагын бер шушы темага моның русчасы размышление пенсионера дип атала инде. Татарчасына тамашачылар үзләре исем табарлар әле дип уйлыйм. Булай тиргәл ул чагында кемнәр исем таба, аларга ниндидер бүләк рәвешендә. Ансын син бирәсең инде. Ярый, бүләген әзерләрбез. Пенсия
реформасы һәм пандемия шартлары теге дөньяга үстере исән калган картларны. Теш куйдырдым 100 меңгә, хәзер үземне сүгәм. Ник булачак мәетемә, шул кадәр акча түгәм. Абитны бит. Шәм яндырып кич утырган, яшьлек искә төшеп китте. Гомер үтте, шәмнәрне дә арттан тыгар чак җитте. Башың авыртса, дару эч, суырт тешең сызласа, артык нәрсәңне кисеп ат, кирәк чакта тормаса. Бунда хор кирәк. Пенсионерларны җыярбыз. Сукыр эшәкне кистердем, калдырып кайттым бүлнистә. Үлгәч эшәк кенә түгел, кирәкми дип пениста. Морале мондый, анда берни кирәкми ди. Иман байлыгы җитә. Халкын талап баючылар, бу хакта белә микән? Менә шулай. Бу хакта уйлыйм икән. Уйламыйлар шул. Русча варианты менә булайрак. Размышле. Бик күп татарлар татарча белмей. Русча белә торган татарларыбыз да күп. Ләкин милләт җанлы шулай ук булырга мөмкин. Милләт җанлы булмаса да, барыбер безнең халык дигән. Барыбер безнекеләр. Менә русчасы инде размышление пенсионера дип атарга мөмкин. Пенсионная реформа, вирус, блин, коронный, намекают нам уйти в мир потусторонний. Идиот, я вставил зуб аж за 200 тысяч руб. Нахера вложил я деньги, потенциальный личный труп. Ой. Свечи были для интима, коньячок для тонуса. Теперь пьем чай и свечи только, ну разве что для ануса. Чтобы легче стало жить, удали все, что болит. Если пенис твой подводит, удали, раз не стоит. Аппендицит удалили, живу не тоскую. Говорят, что на том свете делать нехуй даже хую. Нет там взяток, нет откатов, олигархов и блядей. Говорят там коммунизм, зашибись все для людей. Но советую туда не спешить все равно.
Да. Ne şu şimdi Rusçası. Vaksinasiya meselesinde türlü fikirler var. Lakin alarning menimçe barısında hürmet eterge kerak. Kişinin özünün saylao mümkünligi bulurga tiyis. Kualar kişi kütüğün vaksinatsiyaga. Aygır tuşanlığı için rahmet hükümetibizge. Ayrıca ol rahmet bir dem Rossiyaga. Covid'dan ölüp bitmesek, bizge bir dem Rossiya. Dürüst bulsa әзірлейді спидқа қаршы акция. Асылы şu iratlарға мәжбүри кастрация. Қадір hürmetni sizəbiz hər ғəməldə, hər sözdə. Bizni hayvan deyip zorlaylar, rahmetli bulik bizde. Hayvanlar bitpişkeş ölmey yaşar biz kökeysizde. Beye orta halık kimi, vat şunday haller bizde. Açlı tuklu yaşay biz bit, yaşar biz kökeysizde. Hükümet nerse kursa şunu işleybiz indi, brat. Белорус yazıcısı Иван Мелеш мына мындай сөзлер yazgan. Тот, кто не уважает родную речь, не уважает родного народа. Мен мұны татарчаға былайрақ тәржіме еттім. Туған тілін білмегенler ғазиз халқын көре алмай. Шыннан да біздің рус тілді татарлар, татарша сөйлеген кісілерні яратып бітірмейлер. Яратып бітірмейлер, әйе. Аларны ничектер түбәнсетіп қарайлар. Түбәнсетіп шундай бар бит шундай. Peki аларның үзләренә дә нидер инде татарча белмәүләре. Кайберләр бит менә хәзер үзләренең татарча белмәүләрен әтиәнидән күрә хәтта. Гаепләүчеләр бик күп. Шулайдыр. Әтиәни инде улай нәрсәгә кирәк ул татарча? Шулай, үзләре дә шулай уйлый инде. Хәзерге яшьләр нәрсәгә ул татарча дип әйтәләр. Нәрсәгә кирәк ул татар теле дип. Шул темага язган куплетлар бу инде Куплетларда алдан гафу үтенәсем килә. Русның китапка язылмый торган сүзләре дә керде. Мин буларны инде ансыз иштәлеген ачып булмый. Иштәлеген ачып булмый. Һәм бу безнең көндәлек сөйләмебездә кулланыла торган, Еш кулланыла торган сүзләр. Татар урысча белмәсә, bir kim түгел илендә, рәт юк бүген сөйләшкәнгә газиз ана телендә. Шуңа күрәдер татарча аралашучы сирәк, үз телен аңламый татар урысча әйтү кирәк. Зинһар кит, туйдырдың дисәң, татар нәрсәдер көтә. Пошел нахуй, заебал ты, дисәң bir сүзсіз китә. Русның бу матур сүзләрен кулланмый чара калмый. Аларны урынлы әйтсәң аңламаган да аңлый. Менә тагын bir матур сүз. Популяр, уникальный, бик күп мәгънәне аңлата, супер универсальный. Пиздис булса килә хана, спиздить халыкча урлау. Пиздиш димәк алдалыйсың, ат пиздит була кыйнау. Юк барны да без русчалап, хуйня дип атыйбыз. Сүннәтле үз әгъзабызны юк барга пычратмыйбыз. Хуйта дибез начарны, пиздюк дибез баланы. Пахуислар җәмгыятьнең пассив халык катламы. Шәп, әйбәт, яхшы ди татар, суперны да куллана. Тик күп вакыт ахуенны, заебись дип сыклана. Булай барса туган телне без бөтенләй ташларбыз. Русның 3-4 сүзе белән аралаша башларбыз. Кем гаепле, гаиләме? Мәктәпме, җәмгыятьме? Урыс телен өстен куйган мәкерле сәясәтме?
Ni bulsa da mattur sözler bugün aktual kirek. Belki dünyalar özgerse bu sözler yangrar sirek. Belki dünyalar retlense bu sözler yangrar sirek. Belki bulmaz da kirek. Bravo. Менә шушындый куплетлар. Синнән тагын әле яңа җырлар көтеп калабыз инде, чөнки безнең җәмгыять шул кадәр тиз үзгәрә, әллә кая барган үзе дә белми ахыры. Әйе, мин бу җырларны языйм дип утырмыйм. Менә шушы җәмгыятьтә булган ниндидер күренешләр. Автор башкаручы нәрсә? Кем инде ул автор башкаручы? Алар бит аларны нәрсә борчый, шуны шул турда язалар алар. Күпләрне менә матурлык борчыйдыр инде минемчә, гүзәллек, мәхәббәт темасына язалар. Ә минем менә шушы җәмгыятьтәге тискәре күренешләр күңелемне борчый һәм шулар инде менә шушы бәреп чыга, куплет булып яталар. Мондый жанрында яшәргә хокукы бар, һәм ул булырга тиеш. Әйе, мин аны менә берничәсен генә интернетка куеп караганым бар. Инде аннан бик күп ниләр килә, уңай фикерләр дип әйтергә кирәк. Һәм инде көтеп калабыз тагын. Без уйлаганны әйтеп бирдең дип. Әйе. Шулай да. Кайберләр эштән генә шул сүзләр әйтеп йөриләр инде. Ул дөресен генә әйткәндә, ул безнең язучыларның төп вазифасы. Алар менә халыктагы булган бөтен фикерне хакимияткә җиткерә белергә тиеш. Җиткерә белергә тиеш әдәбият аркылы, сәнгать аркылы, ничек тә булса, әйе. Алар менә белмим ни өчендер ул якка пассив, һаман бер-берсен мактап, һаман хакимиятны мактап язып яталар. Бөтен газет шуның белән тулган, телевидение ачасың, мактау сүзләре генә гел. Тәнкыйтькә инде бигрәк тә менә җитәкчелекне тәнкыйтьләү, андый нәрсә безнең Татарстанда бигрәк тә юк. Ул менә Россиядә ул бик көчле дип әйтергә кирәк. Менә Путинны ничек кенә тәнкыйтьләмиләр. Украина инде ул әйе. Клоунны президент итеп куйгач, анда демократия бар дигән сүз. Бездә куеп карасың менә. Яңадан көтеп калабыз, яңадан шушы җырлар, такмаклар һәм шушы буларны нинди жанрга кертәбез гомумән? Булар автор башкаручы. Автор башкаручы дип инде. Ләкин менә минем аны шул инструменталь ансамбль белән башкарасы килә. Мин җырчы да түгел бит инде. Баянда бөтенләй уйный алмыйм җырлагач, бөтен внимание җырлауга китә, текстка китә, текстлар күп җитмәсә. Шуңа күрә үземә ярдәмгә музыкантлар булса, миңа җиңелрәк булыр иде, әлбәттә. Ярый, менә монда мөмкинлек булса, барабан, миңа 2 музыкант кирәк, гитарист һәм менә ни булса, үземнең Роланд дигән теге электронный баян. Икенче очрашу безнең инде ансамбль белән, барабаннар белән. Әйе, бәлки шушы ук җырларны да яңадан. Ләкин икенче төрле рухта, икенче төрле булыр дип, әйе, яхшырак булыр дип ышанып калыйк. Сау булыгыз.